Ассаляму алейкум рахматуллахи ва баракатух. Меня зовут Марат. Сегодня в Московском муфтияте прошел диктант по татарскому языку, принимал участие в нем. Очень все понравилось, организаторы и сам процесс, очень хорошее ощущение, впечатление. И хотел бы сказать, что безнең әлбәттә татар теле без мөһим, безгә белергә аны кирәк. Безнең яшьләребезгә дә, безнең нәселебезгә дә, киләчәктә дә безнең балаларыбызга да шулай тәрбияле булсыннар. Әлбәттә безнең татар телебез мөһим, безнең динебезгә, безнең нәселебезгә. Алла субханаху ва тааля шулай ук та анардан ярдәм сорыйбыз. Бөтен ачлык ялангычлыклардан, бәла казалардан, кайгы хәсрәтләрдән, хауф хәтерләрдән Алла субханаху ва тааля имин ярак кылса иде. И, конечно же, и нашей молодежи это все в будущем для сохранения языка тоже очень важно. Это татар-адаби, татарская литература, татарское преподавание. Также и что касается школы, җомга мәчетләрендә, җомга вагызларында татар теле бик мөһим әйбәт. И аны белергә кирәк әлбәттә безнең яшьләребезгә дә. Барчагызга зур рәхмәт. Алла субханаху ва тааля безнең изге ниятләребезне камил рәвештә кабул әйләсен. Рәхмәт. Да, ассаламу алейкум. Я буду рад приветствовать всех в добром здравии, хорошем настроении. Сегодня проходил диктант на татарском языке. Мне все очень понравилось. Организовали штаб татар, вот Гульнаре, сестре. Огромное спасибо Рустаму Ямалееву за то, что организовывают такие мероприятия. Мне все очень понравилось. Всех приглашаем, приходите, учите татарский язык, развивайтесь. Это будет только полезно и очень для каждого из нас, для каждой семьи. Также детям будем передавать, развиваться вместе. Всего хорошего. Спасибо большое.